Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Габделхәй Сабитов хикәяләрен тәкъдим итәбез. Аларны сез күренекле нәфис сүз остасы Айрат Арслан укуында ишетерсез. Тәүге шатлык. Адам баласы дөньяга килгәч, иң беренче авыр кайгысын ана сөтеннән, имчәктән аерылган вакытында кичерә имеш. Башка барлык сабыйлар кебек, мин дә ул кайгымны хәтерләмим. Ә менә беренче зур шатлыгым ярыйсы гына хәтеремдә. Кыш буе каты авырып яттым. Инде бу бала кеше булмас дип авызыма су тигезеп саклаганнар. Ә мин әрсез берәү дә көтмәгәндә тернәкләнә башладым. Тәрәзәгә каткан калын буз катламын эритеп, игә бер бәйләм язгы кояш нуры сирпелде. Көч хәл белән кулымны күтәреп, нур юлына кулымны куйдым. Шунда бүтән тәнемә ниндидер бер рәхәт, үтә ләззәтле җылылык йөгерде. Җир йөзендәге барлык җан ияләрен бар иткән күк кояшы миңа да өлеш чыгарды. Тагын бер артык тамакны яшәргә, ашарга азындырды. Әни, карыным ачты, дим. Һай Алла, һай бәрәкәт. Каян чыкты әле бу дип таң калды әни. Кыстап та каптырып булмый иде лабаса. Кичәгенәктә нинди тәмле тавык шулпасын төкереп кенә ташладың. Я Раббым, сихәтләнергә булсын. Кытымны алдың бит бәпкәшем. Мә, кабып кара әле. Кабугына түгел, авыз тутырып йоттым тавык шулпасын. Туймастай булып, комсызланып ашарга кирештем. Китергән кадәрлесен бетергәч, тагын дидем. Китте барды шул көннән. Азык төткәр алмыйлар. 9-10 яшьләрлек апам йөгерә. Әти өйдә чакта берсенә дә ирек куймыйча үзе кылбырдык килә. Мул заман түгел. Үзләренә ары шумачы, миңа исә һаман тәмлесе килеп тора. Күрше-күлән түтиләр дә Габделхәй энемә дип еш кына майлы кызыл эремчек, кыстыбый фәлән кертә. Тәнемдә көн сайын, сәгать сайын хәл җигәр арта барганын тоям. Әмма аягыма басалганым юк әле. Язгы тамчылар тамганын тәрәзә аша күзәтеп, уеп кына ята бирәм. Кичләре салкын, тәрәзә пыяласын көмеш абагалар бизәкли. Көннәрдән бер көнне кайры тоныннан салкын исе аңкытып, әти кайтып керде. Никтер бик шат күренә, авызы йырылган. Улым, менә сиңа бик шәп бүләк алып кайттым бит әле ди. Тун изуын ычкындырды да, куйныннан ниндидер түйенчек чыгарып идәнгә куйды. Түйенчек тере иде. Күшек! Кып-кыска кәкре аяклы, сары түшле, кара төймә борынлы, йомгактай түгәрәк, аклы сарлы күшек. Нинди тойгылар шаукымы көч биргәндер, аңлата алмыйм. Үзем яткан агач карават артына тотынып, ничек идәнгә төшеп басканымны да хәтерләмим. Әти белән әни хәтта куркып та калдылар кебек. Апа сикергәли, кул чәбәкли. Терелде, йөри башлады. Ләкин күшек янына барыйм дип кулымны карават башыннан ычкындыруым булды, тезем сыгылып төште дә, лып итеп идәнгә утырдым. Тик уйыма һичбер шик-шөбһә килмәде. Мүкәләп киттем. Мин барам, идән сайгагы буйлата, әүш-тәүш атлап,
Кішігім қаршы келе, ұшыраштық. Һәм вәссәләм, күңелемнең моңарчы үнсіз тұрған әллән инде кыллары шунда зыңлый башлады ахырсы. Гомерем буена башымны исәр иткән биниһая көчле хис, җиһанга, тереклек ияләренә тыелгысыз мәхәббәт хисе әнә шул мизгелдә уянгандыр дип уйлыйм. Тагын шулай булгандыр. Чөнки әйткәнемчә, бу язда бер бәйләм кояш нуры тәнемә тереклек сулышы өрде. Кәкре тәпиле йөнтәс бер мәхлук аякка бастырды. Һәм әнә шул көннән күңелемдә адәм баласына хас төрледән төрле хис тойгылар туа башлады. Тәүге батырлык. Көннәр матурланды, урамга чыгарсың улым, диде әни. Бөкре Искәндәрдән кичтек кенә чабаталар үрдереп кайтты. Каралы, нинди шибәр итеп үргән дип суклана үзе. Гарип булса да, кулы алтын бишараның. Күп тә сорамады, 5 йомыркага канагать итте. Искәндәрем иске кибән дип юкка куанмыйдыр инде әнисе. Чабаталарымны киеп, иңелек иде арлы-бирле йөрдем, аяк сынадым. Кар суы үтәр диде әти, сөяннән күтәрмә ясап, чабата табанына беркетте. Үй алды ишеген ачуга, йөземә кояш җиле беркелде. Шактый вакыт күзләремне ача алмый тордым. Ачып баксам, тәмам үнсез калдым. Хайран тамаша, менә нинди икән ул дөнья дигәннәре. Әлегә эре бетмәгән уйдык бузларга, йөгерек гөрләүкләргә таң калып карап тордым. Кыектан тып-тып тамган кояшлы тамчыларны учыма җыярга теләдем. Ябык бармакларым арасыннан агып беттеләр. Килт итеп исемә төште. Полканым күрми кала бит шушындый тамашаны. Полкан дигәнем әлеге карсак күчегем инде. Ни өчен полкан икәнен уйлаганым булмады. Алып кайткан көнне үк әти әйткән иде. Полкан исемле ул улым, усал булыр шәп дигән иде. Соңынданрак төшендем. Полкан, Махно, Колчак, ниндидер усал атаманнар булганнар икән. Ул чакларда шуңа этләре усал булсын дип шундый исем кушканнар. Алып чыктым полканымны, баскычның соңгы басмасына куйдым. Уйлап та бирмәде, ишек алдына җыелган күлдәүккә таба китте. Күлдәүк янында сыңар аягына басып, ата каз моңаеп тора иде. Иде сәке астында йомырка баскан ана казны шулай көтә ул. Якынлашып килгән кешекне күрүгә, шунда ук икенче аягы да пайда булды. Ул муйнын алга сузып, киң канатларын җәеп, зәһәр ысылдый һөҗүмгә ташланды. Кутым алынды. Әмма ниндидер көч мине әйтерсең кинәт аркамнан итәрде. Бүтән куркуларыма карамастан, көчләп, ихтиярсызлап, шунда ата каз белән кишек арасына барып керергә мәҗбүр итте. Каз ұшып килгән шәпкә үземә ташланды. Күтәрмәләрем шумабызда тайып, нәкъ күлдәүк ишенә йығылдым. Тәрәзәдән күреп,
ак ыек баштан килеш, әни атылып чыкты, култыгымнан күтәреп торгызды. Менә әкәмәт, кара син явызны. Шукымадымы? Берәр җирен авыртмадымы? Әйдә, кирик инде. Балканымны алыйм дип иелгән идем, тагын мәтәлеп киттем. Hay Allah! Bir күтәрмәң сынып төшкән бит, диде әни. Моңа кадәр еларга онытып торам икән. Башта әкрен генә мышкылдап, аннары сүрән салып еларга кирештем. Я, бетте, елама, дип юатты әни. Әтиң бүген үк яңаны ясап тагар. Бу хәлне ишеткәч, әти мактап башымнан сыйпады. Шулай кирәк, улым, шулай кирәк. Дустыңа куркыныч килгәндә, күлдә үккә түгел, утка кирергә дә ярый. Аннары күлемсерәп әйтеп куйды. Яңа гына чабарлар ул явыз ысылдыкның. Батырлык шулай туа инде ул ир егеттә. Тәүге хәсрәт. Икенче җәйдә мин инде үскән малай идем. Йомышка ярый башлады дип, тагын да үстерәләр үземне. Шулай юка чи кыстырып, күршеләргә коймак табасына ипи саласы булса, күәс камырына кертәләр. Кая гына барсам да, балканым артымнан калмый. Ул инде курсак белән баштан гына торган майрык күчек түгел, менә дигән эт малае булып үсте. Аяклары төп-төз, кулаклары һәр чак үрә баскан. Йөнтәс койрыгы мин кем дигәндәй кәкрәйтеп сыртка кырын салынган булыр. Гәүдәсе сары, түше алга яклары аппак. Йөзенең дә ярты ягы ак, яртысы сары. Шуңа күрәдер ахырсы, ул гел елмаеп көлеп торган кебек. Авылда берәүдә дә юк андый матур эт. Җитмәсә, чисталыкны бик ярата. Йөнтәс янына тигәнәк ябыштымы, бүтән мавыккан шөгыльләрен ташлап, теше белән йолкып чистарта башлый. Без су куенганда ул да калмый. Судан чыккач, бүтән тирә-юньгә тамчылар чәчрәтеп, селкенә-селкенә кагына, аннары пыр тузып, арлы-бирле чабулап йөри. Ул шуклыгын, шаянлыгын күрсәгез. Кыйнып чыксам, киемнәремне кайсын кая ташып яшергән була. Бара башласаң, тагын алып чаба. Җитмәсә, алаяклар астына кысып, теше белән юлып калый, авызына кабып, пыран-заран китерә, күлмәкнең тетмәсен тетә. Бусы белән әвәрә килеп туйгач, түбәтәйне алып ышкына. Үзе еракта китми, алдына куя да, килеп ал, бирәм инде, бирәм дигән кебек хәйләкәр генә карап тора. Күзләрендә шундый шаян, шундый шук чаткылар, йөзендә шундый вәсвәсәле елмаю. Уйнама җиреңнән мавыгып китәсең. Җаен китереп, түбәтәйне бер җиреннән эләктерсәң, китә тарткалаш, аппак очлы төшләрен күрсәтеп, ыр иткән була. Зыр-зыр китереп, башын чайкый, аягын терәп тарта. Урталай үзелеп чыкмасын дисәң, үз иркенә калдырырга туры килә. Кайчак мин аны кочаклап чирәм өстенә авам. Анда инде түбәтәй кайгысы онтыла. Ауныбыз шулай, икебез бер йомгак булып тәгәрибез. Я Худа, ваемсыз бала чак, бәхетле чак. Хәзердә әле бар хафаларымны онытып, яшел чирәм өстендә шулай аунысым килгән чакларым була. Әмма тормыш дигәнең гел шатлык куанычлардан гына тормый икән. Шул җәйдә үк мин аның кайгы хәсрәт дигәнен дә татыдым.
Безнең авылдан еракта түгел Шуерташ түшәлгән олы юл уза. Авыл кешеләре аны никтер канау дип йөртәләр. Әнә шул канау буенда ике яклатып куе үлән үсә. Үлән арасында анда-санда кара кучкыл булып, учма-учма кукылар кукраеп утыра. Олырак малайларга ияреп, кайчак яшьтәшем Заһир белән без дә канау буена кукы җарга менәбез. Кышак тутырып, җыеп алгач, ширәм өстенә утырып, бергәләп ашыйбыз. Тирәбездә пыр тузып, полкан белән ябалак уйнап йөри. Ябалак дигәнем безнең тирам җизни ите. Кыска, кәкре тәпиле, йөнтәс йонлы, мәчедән чак кына калкурак эт. Ләкин үсәр әле дип өмет итәсе юк. Нәселе шундый. Үзе җир шиметкән булса да, бүтән авылга таралган даны бар ябалакның. Ул тирә-якта мәшһүр җырчы. Ә хуҗасы тирам җизни оста гармунчы. Җизни еш кына кичләрен үзләренең бакча кыймасы янына бүрәнә өстенә чыгып, агач аягын алга сузып утыра да, сыздырып гармун уйный. Үзе уйный, үзе моңаеп җырлый. Сандугач талга төшә, талдин тирәккә төшә, кайгы хәсрәт башка төшә, баштин йөрәккә төшә. Менә шунда ябалак кара борынын күккә чия дә, нечкә генә тавыш белән сузып-сузып улый, шыңшый башлый. Ләкин улый сүзе бу урында һич тә ятышмый кебек. Җырлый ул. Әйтерсең, җыр сүзләрендәге тирән мәгънәне аңлап, хуҗасы кебек үк моңаеп җырлый. Ләкин башка берәү уйнаса, кыстап-кыстап та җырлатып булмый үзен. Канау буенда утырганда малайлар бик сорап карыйлар. Ябалак, әйдә җырлыйбыз ди Заһри. Әйдә кушыл. Ул гармун тарткандай кыланып, тирам җизнигә акшарга тырышып җырлый башлый. Тиллин, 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 кайгы хәсрәт башка төшә, баштин йөрәккә төшә. Уйлап та бирми ябалак. Канаудан сирәк-мирәк кенә машиналар уза. Полкан аларның һәрберсенә үреп каршы чыга, үреп узата. Машина узып киткәч, күрдегезме, ничек куркыттым дигән кебек бик эшлекле кыяфәттә әйләнеп килә. Әнә шул дуамаллыгы башына җитте дә полканның. Малайлар һаман әле кука ашый. Ә мин яшел ширәм өстенә чалкан ятып, күктәге тургайларны эзлим. Тюр, тюр, тюр дип, үзми куймый сайрый бер тургай. Җыры колак төбемдә генә чыңлый. Кайдасың үзе, кыланчык? Әллә юкса, әнә теге аппак өем булут өстенә менеп куңганмы? Тюр, тюр, тюр. Шунда кинәт бик катлы чинап алган эт тавышына сискәнеп киттем. Малайлар дәррәү кычкырып җибәрделәр. Полкан! Полкан тапталды! Сикереп торып, канауга атылдым. Тузан туздырып, Хуҗамат авылы ягына машина китеп бара иде. Тәгәрмәч астында тапталып изелгән полканым юл уртасында тынсыз, өнсез ята. Шул вакытта йөрәгемдә кайнаган хисләремне язып аңлатырга тырышуның кирәге дә юктыр. Йөрәк урынында салкын таш булмаган кеше былай да аңлар бала хәсрәтен. Мине шунда тагын бер нәрсә тәмам тетрәндерде. Моңа кадәр гамсыз генә күбәлә куып йөргән ябалак, әйтерсең бу фаҗиганың бүтән тирәнлегенә төшенде. Ул полканның гәүдәсе тирәли әйләнеп чыкты, аяклары белән җирне тырмады һәм бераз арткарак чигенеп утырды да, борынын күккә чиеп, үзеп шыңшый башлады. Әллә җырлый,
әллә әрнеп елыйды ул. Миңа калса, елый да, җырлый да иде кебек. Колагымда җизнинең җыры яңгырагандай булды. Кайгы, хәсрәт башка төшә, баштин йөрәккә төшә. Әйе, йөрәгемә төште шул авыр кайгы. Ана сөтеннән аерылганнан соң үзем белгән тәүге хәсрәтем иде бу. Аннан соң да гомер юлын кичкәндә шактый булдылар. Тик сабый йөрәге белән кичергәне барсыннан да әчерәк тоелды. Ул вакытта әлбәттә барсына да төшенә алмаганмындыр. Әмма хәзер үзем балалар атасы булгач уйлыйм. Бер кайчанда тикмәгә генә тумыйдыр ул адәм баласында хис туйгылар. Сабый чактан үз йөрәгеңне бер көйдереп узмаса, туган кадерлесе дә бик сай буладыр. Сусыз инеш кебек коры, алдагы тормыш өчен яраксыз буладыр. Миңа әнә шундый хисси яктан гарип кешеләр белән дә очрашырга туры килде. Тәүге нәфрәт. Заһриларның ишек алды тоташтан хәтфә чирәм. Ишек алдының үч почмагында үч өянке. Алагаем киң ябалдашлы, хәтта дәү кеше кулашы җитмәслек юан кәүсәле өянкеләр. Язлар сайын алар искиткеч хуш исле сап-сары бүре яра, вак-вак кына телем-телем яфраклар җибәрә. Һәр таңда кояш сөңге буена күтәрелүгә, барсы бер авыздан дисәм, мең авыздан җыр башлыйлар. Чөнки бүре сиркәчләренә меңләгән бал кортлар ябырыла. Менә хәзер ярты гасыр вакыт узгач та, күземне йомып, шул чакларны уйлый башласам, колагымда өянкеләр җыры зыңларга керешә. Гәүж, гәүж дип үзәкләрне үзеп, йөрәк түреннән, бала чак таңыннан киләдер кебек ул нәфис авазлар. Кайда икән? Без исә бүтән тирә-күрше малайлары бергә җыелып, йомшак чирәмдә ауныйбыз. Эссе булса кояштан күләгәли, җил чыкса җилләрдән ышыклый безне ул өянкеләр. Ялан аякларыбызны кытыршы кайрыларына сыдыртып, башларына үрмәлибез. Безнең арттан сыры сыртлы, ак тәпиле, искиткеч сөйкемле мәче баласы да агачка менә. Йыгылып та төшәбез, сикереп тә торабыз, ул һаман бергә. Я килеп аякка сыена, я чалбар балагын юлып калый, бармакны тешләгән була, кулны тырнаган була, күбәләкләр куа, һич югы үз кырыгын куып, зыр-зыр бөтерелергә керешә. Хуҗасын белгән юк, әллә Заһриларныкы, әллә Гатүфләрнеке ул. Барыбызга да бердәй тансык, бердәй күңел куанышы. Хәтеремнән бердә чыгасы юк. Көндәгечә шулай әвәрә килеп ятканда, җил капканы җилкәсе белән сүзеп, ишек алдына Шәймәрдән дигән бер бәндә килеп керде. Ул үзе безнең ишныкы түгел, авылның типтәр башыннан. Зәки идәме? Дип кычкырды ул капкадан керә-керешкә. Зәки Заһриның кеше абыйсы.
Өйдә булгандырмы, юкмы, әмма тегенең тавышына берәү дә атылып чыкмады. Без дә бераз шүрләпмедер читкәрәк тайпылдык. Тик ак тәбиебез генә бернинди хәүф-хәтәр абайламыйча Шәйминең чишелеп арттан сөйрәлгән чабата киндерәсенә ташланды. Шәйми туктады. Әкрен генә борылды. Уйсыз-моңсыз зәңгәр күзләре белән мәчегә карап торды. Аннары аны күтәреп алды, башыннан сыйпады. Мәче аның түшенә сыйынды. Аппак йомшак тәпиләре белән күлмәк сәдәфен тутып карады. Һәм шунда Шәйми ак тәпиебезне артка аякларыннан эләктереп алды да, кайрылып, кизәнеп, башы белән Өянке кәүсәсенә бәрде. Өянкенең бөдрә тулымнарына алсу кан чәчрәде. Әллә Өянке әрнеп ыңгырашты шул чак. Әллә үз бәгыремнән чыкты «Ах!» дигән ыңгырашу авазы. Күрдегезме? Дип шаркылдады Шәйми, мәче гәүдәсен селеккәләп. Күрдегезме? Кабат күрмәссез. Һәм ул аны селтәнеп, бәрәңге бакчасына ыргытты. Әллә куркуым көчле булды. Әллә теге кансыз, шәфкатьсез бәндәгә карата нәфрәтем ташып ашты. Аяк өсте аңымны җуйдым кебек. Берни хәтерләмим. Шәйми дип мин бу адәм актыгының дөрес исемен әйтмәдем. Күп еллар узгач, шуның өчен балалары, туганнары йөзенә кызыллык килмәгәй дип уйладым. Я инде ул күптәннән җәһәннәмгә лаккандыр. Я исәндер дә, бер очратып, үземне дә бәреп ташламагае. Мәче үтерүне андыйларга, кеше үтерүне. Яузлык юга диләр. Сак бул, яшь дустым. Гомер юлыңда шундый бәндәләргә юлыксаң, күңелеңә юга күрмәсен шәфкатьсезлек шаукымы. Шөкер, юкмады миңа. Күземне йомып, шул чакларны уйласам, колагымда әле дә шул бөдрә Өянкеләр җыры зыңлый башлый. Гәүж, гәүж дип үзәкләрне үсеп, йөрәк түреннән, бала чак таңыннан киләдер кебек ул авазлар. Кытлык ел. Уч төбемдә ипи балчыгы. Карыйм да уйланам. Сөтен күп кап, ипин аз кап, диде апа. Ашарга утырган сайын шул сүзләрне кабатлый иде. Кытлык ел иде шул. Узган җәй ашлык уңмады. Кырлык сәбәпле игеннәр буынга сикергәнче үк саргаеп киптеләр. Безнең бик сөтле сыерыбыз бар. Әти-әни эшкә киткәндә ишекне тыштан бикләп китәләр. Без йокыда калабыз. Тәрәзәдән чыгып йөрибез. Уйнап карыныбыз ачкач, янә тәрәзәдән керәбез. Апа минем кулга Өрфиядәй юка итеп киселгән ипи телеме туттыра. Ипиен аз кап, сөтен күп кап. Кыйма буйларыннан яш кычыткан җыябыз. Сөтле кычыткан ашы пешә. Урманга барып, сәрдә яфрагы, балтырган бәбәкләр җыеп кайтабыз. Кичкә сөтле балтырган ашы. Шулай итеп, ярыйсы гына арага керә табигать нигъмәтләре. Канал буенда, уҗым арасында, урман авызында кара кушкыл булып, учма-учма куклар үсә. Анысы ашка ярамый, шул килеш ашарга бик тәмле. Тугайларда сирәк-мирәк юа очрый. Анысы
Сөтлашка да әйбәт, булай да бара. Аннары шума көпшә, кузгалак, җир бәрәңгесе. Аннары җиләк-җимешкә барып тоташа. Юк, үләргә юл куймый үз баласына рәхимле табигать ана. Бар биргәнен төпсез капчыкка аткара барабыз. Тик ипекәй юксындыра. Алдыңда яңа сауган куе сөт булса да, үздереп сагындыра арыш ипие. Бәхеткә каршы, ул көздә иген кайрылып уңды. Узган елгы бурычларымны да кайтарам дигәндәй, арышын да, будайын да үйеп бирде табигать ана. Әни яңа уңыш оныннан ипи салды. Әти тегермән ташыдай дәү җылы ипине күкрәгенә терәп, кайрып кисте, тәлинкәгә иеп алдыбызга куйды. Аша, хушлан, рәхәтлән. Быелгы җәйдә беренче кат апа минем тиңгәгә тиеп беткән теге сүзләрен кабатламады. Ул бер тәлинкәдәге ипигә, бер әтигә карап алды да, өстәлгә куелган ипи балчыкларын учына сыпырып авызына капты. Уч төбемдә ипи балчыгы. Карыйм да уйланам хәзер. Ипекәй, син тереклек чыганагы. Ипекәй, син тән әгъзам куәте. Игенченең буразнага тамган маңгай тире. Көзге җилләрдә җилфердәп утырган хәтфә яшел уҗым кырлары күз карашымны назлады. Язларын яшел дулкыннарга карап, күңелем дулкынланды. Арыш сиркәсе исләрен туймастай булып йотлыгып суладым. Саллы тук башакларны кулыма алсам, ындырдагы мул кешеләр күрсәм, кат-кат шөкранә кылдым. Шөкер, кытлык еллар юк. Балалар ачлык фаҗигасы күрми үсә. Уч төбемдә ипи балчыгы. Дан сиңа, ипекәй. Шөһрәт сиңа, ипи балчыгы. Тәүге суклану. Без 5-6 яшьләрдәге бер төркем малай тегермән артында үрдәк оясы белән балык сүзәбез. Инеш текә кызыл ярлар арасыннан боргаланып ага. Яр астыннан сыркып кына шишмә бәреп чыга. Шишмә чыккан урында суга туйынган соры ком шума ефәк тарттырып куйган кебек тип-тигез. Кулың белән казып чокыр ясасаң, аңа шунда ук сап-салкын су мөлдерәп тула. Туткан балыкларыбызны шунда сала барабыз. Табыш чираттан бер салганда эләккәне миңа булса, аннары Заһрыйга, Таһирга, аннар башкага. Үрдәк оясы кем кулына керә, өлешенә тигән көмешең. Инешнең кайбер җире тубыктан, кай урыны тиздән. Әмма тегермән тарта башласа, билгә үк җитә, агым көчәя. Ул чакта каядыр китеп югала таш башлар. Без үрдәк оясын бер читкә ташлап, лышма сул булган ыштан күлмәкләребезне сыгабыз, коры урын сайлап, кояшта кызынырга ятабыз. Тирәбездә әбиләр кулы кебек бүртмәч тамырлы уги ана яфрагы үсә. Дымлы ярларны ука-чуклы алтын сары чәчәкләр сарып алган. Давыл чәчәкләре. Үзмә, давыл чыгарасың.
тегермән тартудан туктап, инеш агымы тынычланса, тагын үз шөгылебезгә керешәбез. Бу юлы чират минеке. Тирәнрәк урынга тез тиңен тинкерәм дә, үрдәк ясын агымга каршы куеп, суга батырам. Малайлар 15-20 адым түбәнрәк китеп, шупыр-шупыр балык куа. Йөрәгем дөп-дөп тибә. Ни көтәм? Дәү балык, алтын балык көтәм. Һәм хайран тамаша. Теләгем кабул булды. Өлешемә көмеш түгел, алтын чыкты. Әнә ул үрдәк ясы төбендә ду килеп сикерә, бәргәләнә. Саргыл тәңкәләре кояш нурында балкып китә. Ярга чыктым. Малайларның күзе шар булды, телләре тутлыкты. Әпләй, бар икән бәхтең диләр. Шулай булмый ни. Моңа кадәр бу инештә булганы да юк иде, мондый дәү балыкның. Кайтырмын өйгә, ушын алырмын әнинең. Мин артык дулкынланудан калтыранган кулларым белән балыкны үрдәк ясыннан тутып алдым. Тыпырдый, боргалана, ычкынып качмак була. Юк инде, бер килеп капкач. Мин аны уги аны яфрагына төрүп, кепкама салдым да башыма киеп куйдым. Тукта, тагын бер генә күрсәт инде, ди Ханиф. Күрсәттем. Озак та үтмәде, тагын килеп җиткән. Хая һаман тиремәле? Тире булмаска, ул сиңа майрык ташбаш түгел лә, дим. Кепкамны батырыбрак киям да башкалар белән бергә балык куарга китәм. Тез тиңентен инешкә керүем булды, артымнан килеп кемдер кепкамны күтәрде. Кая, әллә кайчан үлгәндер инде? Шуны гына көткән икән дәү балыгым, алтын балыгым. Суга шупылдап төште дә, вәссәлам, койрыгын да булгамады. Ханиф авызын иремсез кыйшайтып, мыскыллы елмайды да, һичбер сүз әйтмичә китеп барды. Мин дә әйтер сүз таба алмыйча катып калдым. Белмидем шул әле ул чакта дөньяда хөсетлек дигән нәрсәнең барлыгын. Кеше бәхтеннән көнләшүче, кеше шатлыгыннан кара киюче ичкирле бәндәләр барлыгына соңрак кына төшендем. Ә ул чакта сөмсөрем кыйылып, малайлар төркеменнән читкә китеп бардым. Бер ялгызым кызыл яр итәгенә барып утырдым. Нишләгәнемне үзем дә байламыйча, давыл чәчәге үзеп алдым. Давыл чыкмады. Никтер күңелем давылланды. Башымны күтәрдем, күккә карадым. Һәм кинәт шунда bütün кайгы хәсрәтләрем юып алганда юкка чыкты. Күктә, биектә, зәп-зәңгәр төпсез тирәнлектә ике генә өем ак булыт йөзә иде. Күземне томалаган мөлдерәмә томан аша, ниндидер сихри тамаша булып күренделәр миңа алар ак булытлар. Моңа кадәр бер дә күргәнем булмаганмы шуларны. Әнием арыш урганда, Айман күләгәсендә чүпрәк имезлек имеп ятканда күзем төшмәгәнме? Бәпкә чирамда аунап уйнаган чакларда искәргәнем булмаганмы? Юктыр ахрысы. Беренче күрүем шушы булгандыр. Күрдем дә күңелемне әсир иттеләр. Ак булытлар. Ак булытлар. Шул көннән соң гомерем буена юлдаш булдылар миңа. Урманнарда йөрсәм, яфракларны аралап, зәңгәр күктән эзләдем. Су кыйнсам, дулкыннарга чалкан ятып, һаман күккә бактым. Җырласам, җырларыма керде шул өем булытлар, ятсам төшләремә. Узын иде гомер юллары. Күп дөньялар гизелде. Идел елгада yüздем. Көмеш күлләргә кармак салдым. Кара диңгез, Балтик дулкыннарында тирбәлгәнем булды. Хакасия далаларын, Чулым буйларын таптадым.
Кайсы гына суга кармак салсам да, күңелемнең кайсыдыр төшендә яшерен өмет пыскыды. Әлеге алтын балыгым килеп кабар кебек тоелды. Капса әгәр, ни сорар идем икән аннан? Юк, таш булатлар, алтын таулары таптырмас идем. Әй, алтын балык дияр идем мин аңа. Бер ни дә кирәкми. Тик кайтар мине кабат бала чагыма. Sütlük кычыткан шулпасына да риза булырмын. Кайтар. Күрим бер шул инеш буйларын. Күрим ялан кәпием изләрен. Siz yazıcı Габделхәй Сабитов хикәяләрен тыңладыгыз. Алар күренекле нәфис сүз остасы Айрат Арслан укуында яңгырады.